Бисмиллахи ррахмани ррахим, михырбан, хам мухаббат иясы болған, Аллах ісымы билан, ихтибары ғызға. Бытын Дуния татарлары конгрессынын Башкортостан ба келдіге, хам Башкортостан татарлары милий мадани автономиясынын бүйік ислам таглиматына бағышланған дүний ішчимағи программысынын бүгінгі шығарылышын тагдим итабыз. Ассаляму алейкум, ғазиз милляд!

мақтабар шағыстарибіз рубрикасы сәзнен коршығызда. Ол халкы бізді хырмэт, хам бүйіклік ясы итуши шағзибіз, Амирхан бабабыз енеке ига бағышлана. Мен дә мен бағытлы, мен бағты деп әйтергә хақым бар. Шенкей мен, ярашлигім ул ол кишиблян, уфа урамларымнан янаш, өткәнем бар. Әлбәттә, минем хатыр табып тартмамда, аның шәһрәтле, минем калбымның иң нишкә кылларын тилгә китергән сүзләре саклана. Әмирхан бабабыз яны таны, рухы шөгыле белән Қом жиылып, таш болмас. Қол жиылып, баш болмас, дияр иди. Аллаға шыкыр. Kazan kalabız, taş qola, қола, kub kalaga, baş kala. Bugün sizden karşıgızda Амирхан Бабабыз babamız yenikey janaplarının şahsiyetin tanıtı ışın. Karşıgızda Kazan Federal Üniversitetinin tısıntı, tıl bilgisi, mğalime, Rasil kızı Gülfiyah Исәнмесез, Мөхәммәт хәзрәт, исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сезләргә Уфа баш калабыздан, аның йөрәге болған, ихлас мәхәлләбездән һәм телевизион студиябыз иҗат төркемездән сәламнәр алып килдек. Шиксез рәхмәт, шиксез ихтирамым сезгә. Гөлшия ханым, менә без Уфада сезнең хакта ишеттек тә, бик сүйіндік, сықландық. Біздің Амирхан бабабыз, халқыбызның ерекләрінен ерекләріне қапқа ашып ешеді. Әйтәлер бит, ғалам бейік бір кіші. Әк кіші де, кіш кіне бір ғалам дейлер. Міне сіз Амирхан Еникеевның Нишек келдігіз. Әйтеләр бит тагыда менә ватан, милләт, дин һәм туган тилнең байрағына вашыйк булучылар алар мәхәббәтнең иң югары нүктасында торучылар. Менә сез бу нүктада бу нүкталарга нишек кавыштыгыз. Әмирхан Инеке ижаты Татар әдәбиятының йөз исе кышы. Әгәр Әмирхан нике болмаса, бүгінгі татар әдәбияты бөтенләй башка югарылыкта булыр иде. Әмирхан нике 20нчы йөз башы татар әдибләренең алтын мирасын яратып, безгә тәкъдим иткән Я исә безгә шушы алтын мирасның иң кыйммәтле җәүһәрләрен тәкъдим иткән әдипләр безнең берсе. Әле совет чыры әдәбиятында Әмирхан Ники 20 башы татар прозаиклары алып кергән әдәби алымнарны, җәүһәргә тиң алымнарны, Ибраһимовлар, Шәриф Камаллар, Фатиха Мирханнар керткән алымнарны файдаланып, безнең әдәбиятыбызның алтын мирасы булырлык хикәяләр иҗат итә. Бик ватан согышы елларында ук Әмирхан Нике безнең әдәбиятыбызның бүгенгесенең юзен билгели торган тип әдәби алымнарына кертип җибәреп, хикәяләре белән әдәбиятыбызны Совет чорында үзгә юлга бура. Юкка Татар әдәбиятының 20-ші езінің 2-ші ерсі дәуірін Әмірхан Енеке дәуірі деп атамайлар. Шынки, бүгінге әдәбіяты бұзынан, бүгінге прозы бұзынан өзгеріші Әмірхан башлана. Шишме башы болып, Әмирхан Енеке ежет ұтыра. Мына, әдәбіят ғалимлерінің көпшілігі шул исәптән біздің тәнқетшілері біз, әм ким қотчылам жәмеғатшілік әйтә. Кин катлам завы кылы укушы әйтә. Чөнки Әмирханны әсәрләре урта мәктәп программаларында иң көп уңранылган әсәрләрнең берсе. Чөнки уқышылар тарафыннан истәл китабы итеп кабул ителгән, укымый қалмаған китапларның берсе Әмирханны ки әсәрләре. Оны яратмыйм мөмкин түгел. Оны таратмай мөмкин түгел. Оны сөйләмей мөмкин түгел. Мин әдәбиятны уҡытҡан ваҡытта сөйләүне Әмирхан ике хикәйәләренән башлайым. Әмирхан ике хикәйәләренә мөкиббән татар студенты, татар шәкерте бошҡа әдипләрне шушылай язғанмы, шушы дәрәжәдәме дип аның ә, аның ноҡтасынан бейәлей, аның ижаты ноҡтасынан бейәлей бит иң югары кимәлдә язылган хикәяләр нәкъ менә Әмирханныңик иде. Иң югары кимәлдә язылган романтик повесть нәкъ менә Әмирханныңик иде. Бу иҗатка килүемнең төп сәбәбе ул татар дөньясына аерымалганда иешләргә, татар шәкертләренә, татарга хезмәт итәм деп килгән, безнең юғары мәктәпкә, безнең университетбызга укырга деп килгән татар балаларына татар тиленең аһәнген, татар тиленең бәюклеген һәм туган тилебезнең мөмкинлекләрен оңлату тилеге белән бәйли иде. Сулхан Галиша ханим, мина халкобызның ауыз-жухариларинда шундый-күнатлы сөзләр бар. Тэл көркі сөз дилар, сөз көркі, ғажизлік дилар. ғажизлік demek азгына сөз билан, бек көп мағаналарына біра билу қабилияты. Айти гыз али, Амир бабабыз ени кейнің ижадында ғажизлік нейдан ғибарад? Әмірхан Егінің әсерлерінен үзіклерге әмірі жағат етек. Әмірхан Егінің ең яратқан китабы сұңғы китап романы екен. Мұны Әмірхан Егі білен үшірашуда әдіп меңа үзе еткен еді. Әсерлерігіз бейк көп, орада ең қадірлісі бар мұдеп сұрағаш, ең қадірлісі шул болар, деген еді ол меңа 2000-ші елні. Сұңғы китап романым болар деген еді. Сонғыки тапраманнан үзік уқырға рухсат етегіз. Тау битіндаги уленнерни сілкітіп тарап шаян ғына желісе. Оши әрим ісін кейтіра меңа? туған туфраг ісін. Құру жирде іссі қияшта үскен оақ әрим ісі өскен, бейк уткен була бала шақтан оқ сіңіп қалған бұтаныш ісіне қортайға ішта бек бек яратам мен. Үзгәрмей, әм бетмей тұрған іс ол менім үшін. Әғазір, Әмірханы негінің туған туфрақ хикиясынан нәқшынды үзікні құйқ әлі. Бар икен ол, туған туфрақ деген қадірлі жир, һәм! Калара өз гымриндә беренче тапқыр, моның буш сүзиге булмауын аңлап, шуңа иске кичсе инде. Беренче тапқыр, бик табигый рәвештә туган җирне, туган халкына тилдән генә сөйләнә торган ә қон тамырында йөри торган шын якынык мәхәббәт хис итте ул. Һәм бөтен хисләрдән дә изгерек, күшлерек бухис онын яш юрагын эйтіп бетергесіз куанышлы бәхет білен тұтырды. Амирханы Никенің хикейелерінде нәк шушы эйбір бар бейт. Ос сөз білен кейін мәғіне, зұр жеткіру. Өзінің әсерлерін язар алдыннан Амирханы Никей намазға басқан кіпі хис итәм өзімні. Мин әсәрләремне тәхәрәтсіз яза да башламайым. деп әйтә тұған болған. Әмирхан аға қоззан ұларыа, баш қамат болғатқама, лттеп берер алдыннан шоқты ұзақ өз әсәрләрін үстелінде ятқара тұған бола. Әйілмеген осыт татарихын ғына алыық. Юғиса қырық битлі қкәә бит. Әдәпяттыбызынан! классик мирасы бу. Әдәбият өзінің езік қошы. Баязет бік байға отап язылған әлігі хикейесінде әйтілмеген осиетті, осиетіні Әмірхан үнекей үйкі ел дуамында яса. 45 битлі хикейе үйік есе, үлті бірге ұшықмай. Үлті бірге әш, әдіп Марсел ғалиф істеріклерінден мен әмінді мәғлуметіні әйтіп кетесім келе. Әмірхан ұға әсерін кетіріп беруге бір шолтырата. Ағайны, иқтибар еті кәлі. Бірінші үлішті, икінші жүмледі. Шолай кеткен бет, сәтіп жібәрек әлі. Біраздан тағын мүрежіғат еті. Икінші абызатыстағы, үшінші сөзіні өзгәртмек мә. Шолай етіп, енді журналына жібәр алдыннан, Әмірхан аға өзі шалтыратабыз. Әмирхан аға, инде зөтмә өзгәртілер кіру, кірті болмас ма башқа? Енді Аллаға тапшырдық дип әйтә торган була. Кыскасы, авыр язам мин әсәрне. Ә бит ул әсәрнең теле аша укучыны тәрбияләп була. Мин укучым, минем укучым әсәрләремне онытмасын иде. Онытылмаслык яза алсам иде. Онытмаслар дип ишанам, дип әйтә торган була дип. Гөлшәһа ханым, менә адам буласы Ukağanın Silami yaşadanın siliydiler. Ama bu kitaplarda asırları tıpkılınan kilgen tağın bir hakikat var. Bir kağıda kitaplarda kışı yazmışı. Kışılarda kitap yazmışı diler. Bana Amir Khan yenikeyinin tağdır kolu yolun Ишиттарай гюзали халка басуга. мин сөзні хурмэтли тамашачыларыбыз шуның шуну башлап жибарасим келе. Ул бит баш Ул бит Қарғалыдан, Ул бит яшау билан даулекандан. Сонғы кітап раманында ул өзінің нәсел тарихын йоқтырта. Әтисі түзіп қолдырған шайжараны йоқтырта. Һәм үзләренең нәселенә мөнәсәбәтлегенә түгел, ә Башкортстанга мөнәсәбәтле тарихны яктырта. Без әдипнең фото альбомын эшләгәндә бар тик рәсемнәргә аның соңғы китап романыннан һәм аның язмаларыннан алынган тормыш тарихын гына керттек. Әмирхан нинди булай ди? Гөмрем буе мәхәббәт турында яздым. Әмирхан ники турында әдәбият галимнәре болай ди. Әдәбиятны әдәбиятыбызны ничек үзгәртә алгансыз ники? Ники Бик Ватан да ул Бик Ватан турында түгел, ә сугышта кеше язмышы, ана язмышы, солдат язмышы. Бик Ватан сугышыннан соңгы елларда да ул туған туфрағына ғашиқ кеше язмышы турында яза дип әйттек э яза дип әйтәләр галимнәр һәм әдәбият галимнәре сүзен дәвам итеп мин аның сүзләрен укып китәсем килә соңгы китап романында ул булай яза минем туып үскән җирем икәү каргалыда туганмын дәүләкәндә үскәнмен каргалыда 150 елдан артыграк яшәп килгән нигезебез бар Онда миним баба-кай, Ахмаджон-код юрты урнашкан иди. Мина шу нигізге, ота-кай білян иней, Ышкына куна-кай койтатырған бұлғаннар. Шула-юк, ол миним кулда ота-кайның түзіп колдырған ша-жераси Башына, ени кейфлер нәсіліннен хурметли бұлған бабалар бұзның Исимләрі хэм койдан шигышлары дип язып куилған. Зур ғына бір бүтін бір қағазге ерінмеше, һәр бұның тармақланым, тармақланып дөвам етуін сызық өе оқ түгеріклері өшінде түшіріп шыққан. Қағида боларақ, шәжереді ерлер тармағына көрсетілген, шылайда бір кішіден башланған бұл тармақлар соны қырық жедігі әжеткен. Башы һәм дөамы болай, бәшәр, Қәсән, Әқтәм, Әхмәджан, Нигмәджан, Әмирхан. Сізге мәғлум ки, Әмирхан ене морзалар мұрзалар Аның Оның әтесі Ниғмәт жан икендігі де сізге мәғлум. Хәм, хеш шексіз қоян кейіфлар қой әншіққан, бошланған олар деген срауға Әмирхан аға бұлай деп жауап бере. Қойшандыр ерақ заманда, бұ жерлерді Бихан Исем Исемлі бәк ешеген. Шушы Биханнан тұра бара Кугушев, Акчурин, Кутуев, Муратов фамилиялар урышып тармакланып чыккан. Ә Кугушевлардан бирсинин исеме Кулдаш болган. Кулдаштан исә Еникей туган. Демек булай була. Бихан Бірінші бұғын оша күлдәш онлары енекей, бұл енекейден таған бекші ир бала туған Олақай, Идел, Идей, Тыргол, Исанғали, ер туған. Бош Қырстанға көшіп келген біздің бабайлар Идей білән түр Тарғылының дәуамы Фамилияләр исә күлдәш улы Йенекейдән башланып китә. Бу тарихлар барысы да аның соңгы китап романында Инде Әмирхан Йенекей үзе язучылыкка нишек килгәнсе. Аның тормыш юлы нишегрәк? Аның тормыш юлы бик җиңелләрдән була дип әйтеп булмас иде. Минем отам Нигъмәтҗан Әхмәтҗан улы 1874 елны дөньяга килгән. Анам Биби Хадиша Хәбиб Рахман кызы 72 елны туган. Мин бирә башлаган чакларда атака инде 40тан узган кеше иде. Инәй төсе һәм табигаты белән инде шакты үзгәргән иде. Нигъмәтҗан белән Биби Хәдишәнең 8 баласы бер-бер артлы вафат булган. Мәриямем бик матур болмақшы иде. Тимир булатым бик тире, кулдан ишарга гына тора иде. Әмма ни үкен иш турып кала алмаганнар бала ишканнар да киткәннәр дип яза ул, тугыз баланы үлеме турында. Әмирхан исән калган беренче бала. Аның энесе Илдархан да исән кала. Шушы ике бүртүкне исән калдыру өченме? Алар дәүләкәнгә күчнеп китәләр тағын бер яғы бар Мин уныңши бала болып дөняға келгәнмен мине қорбанлар чолып нәзеррләр әйтеп Аллахыдан сраб алғаннар 9 йылның искестил белән февраль ойнда мин дөняға келгәнмен Әмирхане кіні Туған күні иске стильл буынша 16 февраль Баыййлыққа күшкән күні йоңа стил буынşa 16 февраль 91 берш туқтууған күн. Мәрхүм атам мин туардан 1 йыл элеккене сатып алган Куръанның ахыргы бетинә түбәндәге сүзләрне язып куйган. Мен Мурза Нихмәҗан Әхмәҗан улы Никеев алдым ушбу калем шарифне 8-нче елда 28-нче январьда иткәл йөрмән ярым 65 түин күмеш һәм ушундук калеми шарифне 9-нче 6-нче февральда пәнҗешәм бүген дөньяга килмыш угылым Әмирханга һиба Allah Teala'dan uzun gümür, bəxit ve tevfiq sürap, ış bu el müsxaf şerifini xatmi kütüb o, o, qılırğa nasip амин. Мин Amin. Min hiç şüksiz yaşarga teyiş bulğan mın, deyip yazayın iki. Otaqayının dövlekenge kuşu bir kadar şol tülak bilen bulmadım iken. И 2 елдан 11 1нче бала булып Илдархан илм дөньяга килә. Тағын бер малай. Бишәрә ине ишеннең ди зур бәхет дисәм, бу нишектер бер якла, булар кебек, bütün кардәш иру, Яқын туганнар безне икебер тиктеп йөрткәннәр, икебер тик. Кур'ан һәм кур'андагы язулар бүгенге көндә Әмирхан икенең яшәгән йортында, фатирында аның кызы бүгенкөндә Әли Исенсау Флора Әмирхан кызында قадәрләп саклана. Шул айтып. Әмирхан ага Гаҗеев матур балачак кешергә. Матур балачак димәктән булай дип әйтек. Ул бирекейдән ук әдәбиятка тартылган. Шуллай бу мине, аның тутақасының, сырур тутақасының ире. Шариф Сүнчәлей бит. Шариф Сүнчәлей сәгы Сүнчәлейнең огасы бит. Сәгы Сүнчәлей аңа китап окысын дип бер әлиф ба орнына Габдулла Тукайның китебе тотурган бит. Габдулла Тукайдан хариф танырга иран бәт, иранган бит Тукай. Яшьтән ук анлы ине ки, яшьтән ук анлы ине ки үзен язучы Һәм Казандагы килгәндә дә ул язучы булам дип килә. Ләкин монда да изиклек. Совет заманы, Әм мұрза малайына қойадыр ұқырға кіреп білім істеу мүмкінлігі шекіліне. Ол тезгіне әйтек урнашып та кете алмай. Алайда, Галимжан Ибрахимовның мәқаласы білен бірге, оның біздің ел журналында, бір журналда бір әқекесі дүния көріп ет. Әқекесін язушыларға көрсәті оу бастырып та қоялар Өзі де білмей қала 28-ші ел. Ләкен, Әмірхан Енекей. 1990-шы елны дүнияға келген Әмірхан Енекейнің бірінші хикейелері 41-ші елдағына дүния көре башылады. Бейк отан соғышы елларында бір-бір артлы хикейелерім дүния көре башлады. Қажепке қолды, бастыралар бейт, яраталар бейт. Өзім соғыш қырында, язам, язырға яратам бейт, қошып язам. Yazganlarımın azıra uqıştırğalıyım da, olay uqırğa da jür ət etmeyim. Шушы юлларда, юлларда минем хикәяләрем чынлап торып, гаҗәпләнүемә каршы басыла башладылар ди. Ә инде 1956 елда татар әдәбиятын үзгәрткән фәлсәфи хикәя барлыкка килә бит. Татар әдәбиятын милли совет чорында милли нигезләргә борган, прозасына түгел, милли нигезләргә борган кем җырлады хикәясе дөнья күрә. Шу шәкея ул безнең иң җитди классик мирасыбызның берсе болып тора. 56-нче елда Әмирхан Нинкегә бәйле. Әмирхан орқасында аркасында әдәбиятыбыз милли нигезләргә бурала. 56-нче елдан соң а язгыйлар, Мөхәммәт Мәхдиевләр, Гариф ахы Нөфләр Миргазыан ивнослар, Хасән сәряннар, шуш әдәбиятбызга дул кән булып килеп керә. Шуңа күрә Мирхан нике дә өре бу. Әгәрдә үз шурында Мирхан никены да Шынғыз Айтматовна таныткан кебек Рәсәй күләм таныткан булсалар, бүгенге көндә Мирхан нике иҗатын Рәсәй күләм тәрҗемә кылырлар, Рәсәй күләм иляһләштерәләр иде. Гөлшаханым, менә бүген сездәге илһам белән Сүзләр мойынсасына ник хәбәр үзеле инҗиләр төзелде. 18гә мәгълүм. Менә милли ахлагы булмаган милләтнең әдәбият иде, мәдәният иде булмас диләр. Менә бүген сезнең белән Әмирхан бабабыз яни кейнең иҗат диңгезене шүмеп күп итеп инҗиләр алдык барысында көмілгә салдық. Айтығызшы, Амирхан Енекей, дейіні біз исламның құватын, әм милләт мүнәсәбәтін өзінің үйжатында нешік көвдәлендірі. Сұрауығыз үшін рахмәт, Мұхаммәт Қазірәт. Сүзімні, үлі алтын шилы қиені әйткеннен сұн Рәшә білін дауам етесім келі. Рәшәні Мин жавахирә Салихваға соқланып, жәршіға соқланып яздым дей. Гүләндәм туташ тересінде ол бізнің бірінші профессиональ композиторы Салих Сайдашовны көмел инсан дәресінде тасверлай. Гүләндәм Туташ» тересі повесті Салих Сайдашовның бірінші саф мәхәбәтіне бағышланған повесті. Бірі де ол бұлайды. Бу повесны язу, миним кулыма кирген кундаликлар негізінда болды. У кундаликларда Фатима-и Зухрянин бірінші махаббати тасирланған Салих Сайдашовның тарихы турундағы бұ кундаликлар кулыма киргеш каушап калдым, ләкин корар калдым. Мин, еп ешкіна қызны шахыслар дойерасына кирткен Салих Сайдашов турында язарға тиішмін. Шахыслар дойерасы тарбиялеган шахыслар турунда язарға тиішмін. Һәм шуны максат итеп ул мәхәббәт тарихын тасвирлый. Салих Сейдашев исминнән булай дип әйттере. Татарның иң куәтле шагыйры бар, ул Габдулла Тукай. Татарның куәтле дине бар, ул Ислам дине. Озан тавышын һәр бер мәчеттә ишетсәк, Гөлөндәм ханым дей Салих образы әсәрдә ни قадар дөньябыз үзгә булар ите ди. Шулай әйтәп, Әмирхан ники bütün әсәрләренең үзегенә шушы әхляк, динебездән һәм милләтебезнең бұрынғыдан килгән әхлакый кыйммәтләрен сала. Иң береше татар итеп туйган кеше, үзенен тәрән камил белер ди. Тилин Камил билмеген татар, Узин даги бутын күшні, тулайым ошиб битра алмасты. Икиншидан, ул аның ахляғын үстирир, Ахляғын кутарирды, Айтилмеген уасиятта шушы уасиятна айтип олдыра. Бізнің бұрынғыдан келген жоухарляр біз, Сифатлары біз барды. Ул сабырлык, ул денибіздан келген куңэлшисталға, Оқылық дый. Ак әби образына ул татар кешесенең ак күңеле, ак әдәбе, ак әхлагын сала. Шуны васият итеп әйтеп калдыра. Инде Мәскәү тарафыннан күтәреп алынған якланган Рәшә повестында ул безнең бу ел спектакль спектакль дөнья күрде. Яисә шулай ук әйтелмәгән васият спектакль буларак дөнья тора. Ул бірінші ширатта татар хатын қызларын бұ әхләқіні үртіше, бұ әхләқ үшін жауапылы итіп күтәрә. Татар аналарын күтәрә Дәрдіменттен, 20-ші үзбашы әдіплерінден дауам итіп, шушы фикіріні өткәрі. Яғни, Тотар әхләге, тотарның киләшәге ешләр қолында, оналары бұз қолында, қызлары бұз қолында деген фикіріні, ярату, күші білән бара бұ деген фикіріні алға өткәрі. Әмірханы Никенің бошқа дә де ойырым алғанда, әйтек, бүгінгі күнді спектакль рөвішінде шулай оқ таралған үйрі әксірі повестінде де. Ейсе, Әмірханы Никенің сұғыш жүрі оны һәм қыз, Бер генә сәгатькә, мәк шишәге нәсерендә дә, үзәккә, динебізден келген саф әхләк қойыла. Әмірхан екі татарының күші шушы милли әхләкта екендігін қәтті публицистикасында да яқтырта. Заманында Тұлқайының дини шығырларын яманлап язған қызмет пейді бұла. Әмірханың Шақ кота нишик фэнний хызмэт ме? Ту хай атийнс болған диген фэнний хызмэт босыл ала ма? Диген сырауга үлшындук мэкаля язып шыга. Язышылар қошында Саюзда шығыш ясый. Саюзда ник бір язушшы Амир ханы никену йокласын. Сейфи кудашка яса. Оптыраған, юнаган халятта Сейфи ога дейб үзінін шыжшығышан Сейфи кудашка йоллый. Ауырак вакыты Сәйфи кудашына. Хатын авырып торган рахшак, ләкин 30 битлек җавап ала. Рәхмәт дигән җавап ала. Ялганны яклау дигән мәкалә Казан утларында дөнья күрә. Аннары Төркиядә төрекчегә басылып дөнья күрә. Тукайны дин менә бит аның дини шигырьләре. Ничексез аны атеист дип күрсәтә аласыз дип, Ул шул өқитта татар җемегә чилгене беренче булып, бер яклаучысыз шигыш ясый. Демак, Әмирхан бабабыз, нәкъ шеюклы пайгамбәребез кибек хәмэл кылган пайгамбәребез дә хакның хак булганлыгын теләсәң, хак булмаган юк булсын диде. Без бүген Гөлфия ханым белән саумы кызан. Көңелем султаны. Жилас жиллерində Амирхан бабабызнан дұғасы бар. Шадыра үгінбәзлергә сыйынғаннар нүшке қалам қалам мұнаралар деп Амирхан бабабыз енекейгі еріп дұғалар қылмақтабыз. Құрметті тұмашышылар, демәк, біздің әдәбиеті біз үшін, біздің санғаты біз үшін, үл қырлары, Қырыс халықлы заман кертабула алмады, халкавызның қон тартышы күчтірек, һәм үстінірек олып шыгты. Инди, бо джаңда қылған ішлари бізде ізгі болсан, мәңгі яшасын татар халқы дейб дұгалар қылмактавыз. Программавыз шоның білян тамам, Бик яқында күрішулер насып айласын.